Без зират капкасы төбендә басып торабыз. Мөхетдин аганың каберенә зират кылырга килдек. Безнең өчен бик кадерле, шундый горурлыгыбыз булган Мөхетдин ага Корбангалиев шушы зиратта күмелгән. Шундый якташыбыз булу белән чиксез горурланабыз. Шушы мондагы ятучы мәрхүмнәр өчен, Мөхетдин Хафиз улы Корбангалиев өчен һәм инде туганнары өчен үзләре рухлары шатлыгына, җан азыгы буларак үзләренә рухларына җитештерерлек иттереп, рухлары өчен дога, кулларын күтәреп дога кылучы туганнарының догаларын ишетеп, шушы догаларын аларга, менә монда ятучы мәрхүмнәргә рухлары шатлыгына җиткерсәң иде. Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәлату вәссәлам өйрәткәнчә, кеше үзе исән чагында файдалы гыйлем, файдалы гамәл, кешеләргә файдалы килә, файда китерә торган файдалы гамәл, я инде үзе өчен үлгәннән соң дога кылучы догачылар калдырса, шушы догалар, гамәлләр, изгелекләр үлгәннән соң да аның рухи шатлыгына, дәрәҗәсен күтәрерлек, хәлен җиңеләйтерлек иттереп, дога, рухи, рухи шатлыклар, сөенечләр һәм инде рухи азык итеп ирешәчәк дигән. Шуңа күрә менә шунда, менә монда килеп, аның нәсел дәвамчылары үзе өчен дога итәләр. Үзе, үзе исән чагында да милләтебез өчен дә, динебез өчен дә мәдрәсәләр өчен дә дәреслекләр әзерләгән һәм шуның бәрабәренә күпме изге кешеләр җитештергән шушы үз кулы гамәлләре өчен дә аның шушы әҗер-савапларын үзенә җитештереп, рухын шатландырсаң иде, хәлен җиңеләйтсәң иде, дәрәҗәсен күтәрсәң иде һәм үзеңнең киң рәхмәтең кочагыңа сыендырсаң иде барчасын да, монда ятучы мөэмин-мөселманнарны, мөэмин-мөэминнәрен барчасын да, чөнки син Әл-Васиг, Әл-Васиг Әл-Әләмин, Әл-Васиг Ар-Рахма, чөнки синең рәхмәтең ике дөньяда да, дөньяны да чолгап алган. Безне дә, тереләребезне дә туры юлга күндер, һидаяткә күндер, мәрхүмнәребезне дә үзеңнең рәхмәт кочагыңа сыендыр, Раббымыз Алла. Әлхәмдүлилләһ, ул башлаган дәреслекләр язабыз, китаплар язабыз, дога кылабыз. Безнең догаларыбыз аларның хәлләрен җиңеләйтсен. Безгә рәнҗеп ятмасыннар. Безнең зур тел галиме Мөхетдин Корбангалиевның тууына 150 ел. Әмма ләкин кызганычка каршы аны бүгенге буын белми. Аның менә бу юбилеен шушы татар китап йортыннан башка беркем дә билгеләп үтми. Югыйсә ул кеше бит безгә дәреслек язып биргән кеше. Мөхетдин Корбангалиев инде ул патша заманында ук туган, раз без 150 еллыгын уздырабыз, мәдрәсәдә тамамлаган, укытучылар мәктәбендә тамамлаган, ягъни аның дөньяви гыйлеме дә бар, аның дини гыйлеме дә бар. Әмма ләкин ул үзен фәнгә багышлаган. Ягъни башта ул дәреслекләр язган мәдрәсәләр өчен, мәктәпләр өчен, ул вакытта бит инде җәдит мәктәпләре дә ачыла башлаган булган, гарәп хәрефләре белән дәреслекләр язган, күрсәтмәләр язган, методик күрсәтмәләр язган. Аннан соң үзегез беләсез, революциядән соң хәрефләр үзгәрә, яңа әлифкә күчү була, каядыр 27-30 елларның ахырында 27-ләрдә, һәм ул латин хәрефләре белән дәреслекләр яза. Уйлап карагыз әле. Бөтен безнең белгечләр кайсы качкан, кайсын атканнар, кайсы куылган, кайсы үлгән, гарәп белән язу тыелган. Һәм ә дәреслек кирәк мәктәпләрдә. Һәм Мөхетдин Корбангалиев моны үз өстенә ала. Ул үзенең янында тарафдарларын җыеп, шушы латин хәрефләре белән дәреслекләр яза, әлифбалар яза. Ул безгә беренче шушы яңа заманның әлифбасын язып биргән кеше. Ярар, инде аңа ияләнеп кенә беткәндә, Кирилл әлифбасы килеп керә 39 елларда. Ә дәреслекләр юк, әлифба юк, күрсәтмәләр юк, ничек боларны укытырга. Монда да Мөхетдин Корбангалиев кирәк була. Шуңа күрә аны атмыйлар да, 37 елларда асмыйлар да. Ул бик кирәк белгечләрнең берсе була, сирәк белгечләрнең берсе була. Ул шушы өченче тапкыр инде кирилл хәрефләре белән дәреслекләр яза. Ул дәреслек дигәч, ул беренче класс әлифбасы гына түгел, бердән башлап мәктәпне тамамлап чыкканчы, бөтен фәннәрдән. 1921 елны Яшь Татарстан Республикасында татар теле дәүләт теле дип игълан ителә. Игълан ителә, ә эшләргә күрсәтмәләр юк. Ул татар теле дәүләт теле дип игълан ителгәч, монда бит урыслар да татарча белергә тиеш булалар. Хөкүмәт учреждениеләрендә эшләүчеләр дә татарча әзме күпме булса да белергә тиеш булалар, чөнки алар чынлап тотыналар. Чынлап дәүләтле итәбез дип. Менә бу очракта Мөхетдин Кормангалиевның фидакарьлеге, гыйлеме, тырышлыгы, милләтен яратуы инде бик милләтебезгә шушы хәтле зур хезмәтләр калдыра. Ул урыслар өчен дә татарча өйрәнә торган дәреслекләр язып калдыра. Аларны хәтта менә бүген күтәреп алып, бүген мәктәпләрдә укытырга була. Хәзер сорау туа, шушындый зур галим, әле Бөек Ватан сугышына хәтле үк Казан дәүләт университетында татар теле һәм әдәбияты кафедрасын ачкан һәм шуны җитәкләгән профессор. Бу бит мәктәпләр өчен генә яздырып калмый, ул бит югары уку йортлары өчен дә яза. Профессор. Әйтерсез, аны ничек атып үтермәгәннәр соң? Гадәттә бит инде мондый кешеләрне кыралар. Милләткә хезмәт итә торган кешеләр аның янындагы бөтенесен кырып бетерәләр. Ә моны калдыралар. Беренчедән, моның төп сәбәбе ул бик кирәк була, чөнки Татарстан хөкүмәте, Татарстан дәүләте дәреслексез, китапсыз калыр иде. Мәскәүгә шушыны аңлата алганнар, бу кешене бетерсәк, аның кырыендагыларын да бетерсәк, гомумән, бу халык инде телсез, дәүләт, китапсыз кала дип. Беренчесе, ул бик кирәк эшләү өчен. Икенчесе, ул нәрсә әйтсәң дә, аның нәселендә крепостной, менә коллар булып име, урыс, башта урыс алпавытларында, аннан татар алпавытларында крепостной крестьяннар нәселеннән ул. Бу бик мөһим фактор, ул аны бөтен биографияларында яза торган булган. Мин крепостнойлар, аның документлары булган, аның нәселе крепостнойлардан. Шушыңа күрә инде совет властында бит андый кешеләргә тимәгәннәр, крепостнойлар нәселеннән булгач, саклап калганнардыр беләм инде. Әмма ләкин аның гаиләсенә кагылганнар. Аның кызы Мөкәрәмәне 1938 елны кулга алып, 8 елга хөкем итеп, 4 елдан кайткан ул. Оныкларына хәтле алганнар. Уйлап карагыз әле, 8 яшьлек Энҗе белән 6 яшьлек Ирекне дә алып киткәннәр. Бу ата кеше, баба кеше нишләргә тиеш? Менә шушы алып киткән аны. Бу 38 елны булган. Ул оныкларын коткара алган. Аңа килеп әйткәннәр, тиз генә яшерен юллар белән, сезнең оныкларыгызны монастырь төрмәсенә яптылар дип. Әмма ләкин кызын коткару өчен ул нәрсә генә эшләмәгән. 38-дән шушы 40 үзе үлгәнче 41 елның 3 июнендә үлә ул. Ул кызын аклап Сталинга язган, Берияга язган, Кагановичларга язган, Казанга язган, Мәскәүгә язган, бөтен кешегә язган, кызымны коткарыгыз дип. Мөкәррәмә ул вакытта бик зур врач була, рентгенолог була. Үзендә инде рак авыруы билгеләре була күкрәгендә. Шушы килеш аны Караганда лагерьларына җибәрәләр. Шушы кызын, чәчәк кебек кызын, башта ирен атып үтерәләр кызының. Буның кияве була инде. Аннан үзенә китәләр, оныкларын, оныклары анда яши. Һәм Мөкәррәмә 4 елдан кайта ул, кайта, аның хатлары да ярдәм иткәндер. Әмма ләкин анда инде әтисе Мөхетдин Кормангалиев үлгән була. Ул Бөек Ватан сугышы башланырга 10 көн кала үлә, йоклагач, яткач, йөрәге ярылып үлә. Шул хәтле нагрузка була, аңа шул хәтле китаплар язырга кушалар, Мәскәү эчендә, татар, һәм монда кызы лагерьда, авыру кызы. Мин инде уйлыйм, шушы авырулар аны алып киткәндер, шушы өзгәләнү кызы өчен. Шуңа күрә ул репрессия корбаны булмады дип әйтүебез бик үк дөреслеккә туры килми, булган. Шушы хәтле мәкерле режим ул балалары аша аны газапланырга дучар иткән. Кызы, шушындый кызы. Аның бүтән балалары да бик зур кешеләр. Салих дигән улы бездә, әйтер идем инде, комиссариат сәламәтлек буенча. Бүгенге көндә аны министр диерләре, сәламәтлек министрлыгы диерләре, фәннәр докторы, медицина фәннәре докторы, Бөек Ватан сугышы герое. Аның исемендәге урамда бар. Казанда Салих Курбангалиев бик зур кеше. Икенче кызы, икенче баласы Мөкәррәмә, беренче хатыннан, беренче хатыннан иртә үлә. Икенчесе Мөкәррәмәгә әле 3 кенә яшь була, әнисе үлгәндә. Мөкәррәмә бик зур врач, туберкулез буенча бик зур белгеч, лагерьлар, концлагерьда була. Кайткач, әти, ул кайтканда ул үлгән була әтисе, аны Казанга кертмиләр. Уйлап карагыз әле, аңа Казанга яшәргә рөхсәт бирмиләр Мөкәррәмәгә. Ул әтисе үлгәннән соң кайта, әтисе инде күмелгән, һәм ул Минзәләгә китергә мәҗбүр була, һәм шунда яралы Бөек Ватан сугышы солдатларын дәвалап, аларга бик зур хезмәтләр итеп, ул шунда рактан авырый башлый да Казанга килеп үлә 49 елны. Бик яшьләй үлә. Өченче балалары икенче хатыннан Хәлимә белән Рөстәм. Хәлимә дә фәннәр докторы, биология фәннәре докторы. Гомер буе Казан дәүләт университетында эшли. Бик зур кеше, китаплар язып калдыра. Рөстәм төпчек балалары, Бөек Ватан сугышы герое. Аяксыз кайта сугыштан. Шуңа карамастан, ул зур белемнәр алган Казан дәүләт университетында, укыткан, химик технология буенча зур гыйлемнәр биргән балаларга, милләтебезгә ярдәм иткән. Һәм инде менә аның нәселе бүген килде. Балаларының балалары, оныкчыклары, Корбангалиев затлы нәсел. Күрдегезме, крепостнойлардан чыккан име һәм профессорлар, академиклар белән шушы нәсел дәвам итә. Дөрес, бүгенге көндә татар теле белгечләре юк ул нәселдә. Анда музыкантлар, менә Регина Сәйфи оныкчыгы, бик зур билгеле җырчы, музыкант, укытучы. Анда табиблар, врачлар. Алар тәнне һәм җанны дәвалыйлар. Ягъни бүгенге көндә дә Мөхетдин Корбангалиевның нәселе затлы, затлы дип кабатлап әйтәм. Алар милләткә хезмәт итәләр. Алар Казаннан бер җиргә китмәделәр. Шушы атасы хезмәт куйган җирдән китсәләр дә яңадан әйләнеп кайттылар. Инде менә зиратта булдык, дога кылдык. Мөхетдин Корбангалиевның хатыны да, Гайшә ханым, балалары да, оныклары да, барысы да теге вакыйлыкка күчкәннәре шунда ята, исәннәре килеп дога кылдык. Әлхәмдүлилләһ, менә бик зур рәхмәтләрем әйтәм Татар китап йортына. Бары тик алар гына искә алды мондый вакыйганы һәм безне җыйды. Аллаһның рәхмәтләре булсын, дога булып барсын.